Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында. Юл хәрәкәтендә зурларга караганда балалар күбрәк зыян күрә башлаган. Әтиәнидән тора инде, әтиәне өйрәтергә тиеш балаларны. Юллардагы вазгыять турында Илдар Сафиуллин. Казан үзәгендә яши, өендә суы да, бәдрәфе дә юк. 92 яшьлек тыл ветераны ни өчен шундый уңайлыкларсыз көн күрә? Аңа ярдәм тиешме? Гөлнәс Сәйфетдинова репортажы. Йортка капиталь ремонт ясасыннар өчен күпме көрәшергә кирәк? Монда бүген бөтенесе. На район буенча и образование буенча жилищно-коммунальный проблемы бар. Гражданнарга хокукый ярдәм көнендә халык нинди мөрәҗәгатьләр белән килә һәм үз сорауларына җавап алдымы? Рания Абдрахманова белә. Шаян ТВ эфирга әзер. Балаларга чиста әдәби телне өйрәтү үрнәкләрен күрсәтү. Беренче татар балалар каналына депутатлар һәм министрлар нинди бәя бирде һәм алга таба нинди программалар чыгачак. Айдар Шаймарданов. Кояшлы һәм җылы республикага бүген Рөстәм Миңнеханов 2 көнлек эшлекле сәфәр белән Молдовага килде. Татарстан президенты аның җитәкчесе Игорь Додон белән очрашты. Шулай премьер-министр Кристина Лесник белән эшлекле сөйләшү планлаштырыла. Очрашуларның максаты ике республика арасындагы хезмәттәшлекне ныгыту. Шулай ук Рөстәм Миңнехановның Камрад шәһәрендә 4-нче халыкара инвестиция форумында катнашуы да көтелә. Анда Татарстан хөкүмәте белән Гагаузия башкарма комитеты арасында килешү имзаланырга тиеш. Ул сәүдә-икътисад, фәнни-техник, мәдәни хезмәттәшлекне ныгытуга нигез булачак. Татарстан халкы юлларда кырыла дип әйтергә мөмкин. Бу елның 9 аенда гына без транспорт хәрәкәтләрендә 272 кешене югалтканбыз. Бит бу чагыштырып карасаң, зур бер авыл юкка чыккан дигән сүз. Балалар катнашындагы күңелсез хәлләрдә арта бара, күбесе исә аяныч төгәлләнә. Бу очракларның күбесендә ата-аналар үзләре гаепле ди, юл инспекторлары. Игътибарсызлык, ашыгу, балаларны үзләрен генә калдыру һәм рульдә телефонга текәлеп бару. Бүген республиканың баш автоинспекторы юллардагы күңелсез вазгыять хакында җиткерде. Наилә ханым 2 бала әнисе Сабина кулыннан җитәкләп йөрүгенә җитмәй, кечкенәдән юл кагыйдәләренә дә өйрәтергә кирәк ди. Оясында ни күрсә, очканында шул була. Бөтенесе әтиәнидән тора инде, әтиәне өйрәтергә тиеш балаларны. Юлда ничек күзен тотарга? Ирина Романова да саклык чараларын күрә, бала өчен махсус утыргычы бар. Произвольно происходит. Һәр вакыт юл кагыйдәләрен төгәл үтим. Бала машинада һәрчә креслода йөрергә тиеш. Ул бит иминлек. Тик бөтен ата-ана да мондый төпле тәрбия белән мактана алмый. ЮХИДИ хезмәткәрләре әйтүенчә, балык булмаганнар катнашында юл хәрәкәтләре арта. 500 авариядә 10 бала үлгән, 18-е имгәнә. 83% ДТП с детьми. Аварияләрнең 83%-ында олылар гаепле, чөнки юлда йөрү кагыйдәләрен үзләре дә төгәл үтәми, балаларыннан да үтәүне таләп итми. Узган елларда Әгерҗе районында килеп чыккан юл хәрәкәте шуңа мисал ди баш инспектор. Анда 3 бала үлә. Машина йөртүче тизлекне арттырган, тәгәрмәчләре тузган була. Техник күзәтүне тиешле урында узмаган. В один день водитель получил диагностическую карту, выданную в Республике Дагестан. Ул диагностик картаны Дагыстанда, иминлек полисын Удмуртиядә алган. Булай булуы мөмкин түгел. Техник күзәтүнең дөреслеккә туры килмәве аяныч хәлләргә китерә ала. Хәзер көзге каникул вакыты, яшь кына балалар бер ялгызы. ЮХИДИ ата-аналарга бик игътибарлы булуны сорый. Балаларны дөрес тәрбияләргә кирәк, үрнәк булырга кирәк. Вот учу внука, как это самое переходить улицу, смотреть налево, направо, не надеяться на светофор. Гомумән, бу ел юлларда 272 кеше үлгән. Бу бер авыл халкына тиң. Сәбәпләре аяныч, тизлекне тиешледән арттыру, тыелган урында каршы як полосага чыгу һәм исерек килеш машина йөртү. Хәзер инспекторлар яңа чаралар күрә башлый. Юлда уртача тизлекне ачыклый торган камералар куела. Тик сакланмаганны камера гына саклап бетерә алмый. Илдар Сафиуллин, Андерсон Тальсов, Яңа Гасыр каналы. Көзге каникулларда балалар иминлеге беренче урында, аеруча елга күлләр тирәсендә сак булу мөһим. Бүген хөкүмәт йортында уздырылган киңәшмәдә балаларны саклау мәсьәләсе кабыргасы белән куелды. Көннәр суыта, елганы да буз каплый, балалар фаҗигагә юлыкмасын өчен беренче чиратта әти-әни күз-колак булырга тиеш. Ел башыннан республика сулыкларында 117 хәлакәт булган, анда 91 кешенең гомере өзелгән, шуның 6-сы балалар.
Дүркілінік yollarda башлана, тек синоптикларның хава тұрышы турындагы мәгълүматы сөйіндірмей. Алар юлларда туман, юшқар, көчле жел вәгъдә итә. Хәзер бездәге хава шартлары салкын антициклонга бәйле, шуңа күрә температура күп еллык күрсәткечләрдән түбәнрәк. Юлларда да төнлә -2-га кадәр төшәчәк, көндез исә +6-га җитәчәк. Якшәмбедән атмосфера фронты керә һәм яңгыр белән юшқар алып килә. Машина йөртүчеләргә бозлавык булуын искәртәләр. Ветеран әби ауыр хәлдә кала. Бибинур Лутфуллинаға 92 яшь, ул Казанда гомер итә. Торак шартлары бик начар, әби яшәгән йорт 112 ел элек төзелгән. Фатир алу мөмкинлеге бармы икәнен ачыклау өчен аның фронтовик ире белән аерылу-аерылмавын документ белән расларга кирәк. Тыл ветеранымы ул, әллә ветеранның тул хатынымы? Буларның барысын бүген тикшерү комитеты да белешә башлады. Мәсьәләне исә Гөлназ Сайфетдинова өйрәнде. 92 яшендә ул шулай шарасызлыктан нишләргә белми утыра. Бибинур Лутфуллина 1966 елдан бирле шушы йортта кызы белән яши. Улыгайган сайын уңайлыклар булмау үзен сиздерә ди. Жуынырга возможность yok. Шарай жуынмыйбыз. Кызы да тыл һәм хезмәт ветеранына шундый мөнәсәбәт булырга тиешме ди. Чиләк белән су ташып куйдым, инде запас чиләк су бар. Карит, су җылтабыз. Янары чиратлашып җуынабыз. Хади Атласы урамындагы торак аларның шәхси милке. Бу йортта 4 фатир бар, анда 8 кеше теркәлгән. Ул яшәү өчен яраксыз дип тә, авария хәлендә дип тә танылмаган. Шуңа да яшәүчеләрне моннан күчерү планда юк. Ремонт бюджет хисабына да башкарыла алмый. Шәһәрнең Вахитов һәм Идел буе районы хакимиятендә Бибинур әби торак шартларын яхшырту буенча мөрәҗәгать итмәвен ассызыклыйлар. Лутфуллина ветеран фронтовик түгел, хезмәт һәм тыл ветераны буларак кына ташламаларга ия. Гамәлдәге законнар буенча торак шартларын бюджет хисабына яхшырту бары тик фронтовикларга каралган. Шул ук вакытта алар әбинең шундый шартларда яшәвеннән хәбәрдар булып чыкты. Бу гына да түгел, аңа башка урынга күченергә тәкъдим ясаганнар. Яшы олы булу сәбәпле 2018 елның октябрендә Лутфуллинага инвалид кызы белән бергә ветераннар йортына күченергә тәкъдим иттек. Анда аерым бер бүлмәле фатир, уңайлы шартлар, медицина күзәтүе бар. Әмма алар баш тартты. Хәзер райондагы социаль яклау органнарына мөрәҗәгать иттек. Алар Лутфуллинага социаль ярдәм күрсәтергә тиеш. Мондый тәкъдимнең чыннан да булуын бүген Лутфуллиннар яшермәде. Ничек разлашмадым, потому что они исән вакытта мин анда могу торырга, аннары мине попросят оттуда. Чынлыкта хәл ничек соң, әбигә чыннан да торак бирергә тиешләрме? Но она, поскольку является ветераном... Ул Бөек Ватан сугышы ветераны, әйре сугышта катнашкан. Ул бит ветеранның тыл хатыны. Федераль закон буенча аңа җиратсыз фатир бирергә тиешләр. Хакимият органнары килеп, карарга, чаралар күрергә тиеш иде. Эш шунда ки, бүген әбинең ветеран ире белән бергә тормавы ачыкланды. Аларның юллары 1956 елда ук аерыла. Әби үзе дә ветеранның тыл хатыны буларак фатир өчен шәһәргә мөрәҗәгать итмәгән. Казан хакимияте аны бу статуста карамаган. Тыл хезмәтчәне буларак кына ветераннар йортында бүлмә тәкъдим ителә. Ир белән хатын рәсми аерылганны, моны әле ачыкларга җыеналар. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Капиталь ремонт, юрист ярдәме һәм йөкле хатыннар өчен түләүсез витаминнар бу хукукый ярдәм көнендә халык кызыксынган сорауларның бер өлеше генә. Бүген Казанның Киров һәм Мәскәү районнары белгечләре 400ләп гражданга түләүсез киңәшләр бирде. Халык тора коммуналь хуҗалык, сәламәтлек саклау һәм башка тармакларда сорауларына нинди җаваплар ала алды соң? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Капитальный ремонт булмасмы дип килгән идек инде. Ремзия Фатыхова Казанның Киров районында яшим. Кече Мәскәү урамындагы 33-нче йорт 90 ел элек салынган. Шуңа капиталь ремонт ясату нияте белән килгәннәр. Мин үзем старший по дому, бөтен квартиралар миннән сорыйлар, качан булар ремонт диеп. Ничәнче елгы сезнең йорт? Безнең йортыбыз инде 29-нчы елдан бирле. Асфальт та бик начар, недодворларда бик әшәк асфальтлар юк инде. Это не желание района или муниципалитета. Ремонт ясау ул бит район яки муниципалитет эшигенә түгел, беренче чиратта халык теләгән. Йорт капиталь ремонт программасына керсен өчен алар гомуми җыелыш җыеп, беркетмә төзергә тиеш. Екатерина Васильеваны йөкле хатыннарга бирелә торган түләүсез витаминнар темасы борчым. Безнең консультациядә аны бирмиләр ди ул. Мы обратились по месту жительства в Азию. Без яшәү урыны буенча Азияны хатын-кызлар консультациясенә мөрәҗәгать иттек. Анда без сораган барлык таблеткаларын да бирүдән баш тарттылар. Мәскәү районында бирәләр икән. Не все препараты, которые рекомендованы для беременных, попадают в список годных препаратов.
Бу очрашулар хукукый ярдәм көнендә үтә. Андый ярдәмне өмет итеп бүген тагын килүчеләр бар. Залесный 2 бистәсендәге юлсызлык, үз эшеңне башлаганда нинди авырлыклар белән очрашасың, халыкны төрле сораулар кызыксындыра. Монда бүген бөтенесе на район буенча и образование буенча, жилищно-коммунальные проблемы бар. Сразу урында на шишелгә була бөтен проблемаларны. Бүгенге хукукый ярдәм көнендә 400-гә якын кеше үзен кызыксындырган сорауларга җавап ала алды. Традициягә кергән бу чараны алга таба да дәвам итәргә җыеналар. Рания Абдрахманова, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы. Бүгін Алексеевск районында Дәүләт Советы рейсы катнашында Бердәм Россия көне узды. Парламент башлыгы 18 яшы тулганнарга паспорт тапшырды, җирле халык белән аралашты. Районда 10 эш майданчыгы эшләде. Алексеевск бистәсендә яңа спорт комплексын ачтылар. Сәламәт киләчәк проекты кысаларында медицина учреждениеләре көн дәвамында консультацияләр уздыра. Көннең беренче яртысында Фәрит Мөхәммәтшин Тигән Бүләк авылында була, анда яңа мәдәният йортын төзеп бетергәннәр. Парламент башлыгы Татарстан президенты исеменнән кирәкле җиһазлар алу өчен акчалата сертификат тапшырды. Для нас нет больших, малых сельских населенных пунктов, национальных, чувашских, мордовских, или татарских, или русских. Или... Вот эта программа действует, этот клуб должен послужить тому, чтобы не 200 человек здесь жило, а больше, чтобы вы могли сюда приходить, общаться. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. Алга яңа үрләргә. Татарстанның иң яхшы участковый эшен ничек жараталар? Бу хакта Райлә Вәлиуллина. Шаян ТВ эфирга әзер. Балаларга чиста әдәби телне өйрәтү, үрнәкләрен күрсәтү. Беренче татар балалар каналына депутатлар һәм министрлар нинди бәя бирде һәм алга таба нинди программалар чыгачак. Айдар Шаймарданов. Чистайның өстенлекле социаль-икътисади үсеш территориясендә яңа резидент барлыкка килергә мөмкин. Оешма күн һәм ПВХ-дан аяк киемнәре тегү белән шөгыльләнәчәк. Бүген Алексей Песошин җитәкчелегендәге комиссия резидентларның проектларын карады. Эшләмәләрне киләсе елдан җитештерә башларга уйлыйлар. 80 кешегә эш урыны булдырылачак. Инвестиция советы утырышында тагын 3 проект каралды. Алары медицина кластерына кагыла. 2 проектка совет уңай бәя бирде. Берсен тулысынча эшләп бетерү өчен вакыт кирәк. Дуслык һәм хезмәттәшлек күпере салынды. Бүген Азнакай районына Санкт-Петербургның Красногвардия районыннан делегация килде. Алар мондагы сәнәгать объектларын карадылар. Бу нефтемаш, Азнакай сөт заводлары, шулай ук спорт объектлары, авыл хуҗалыгы ярминкәсе белән таныштылар. Очрашуның максаты ике төбәк арасында хезмәттәшлек буенча килешү төзү. Красногвардия районы башлыгы урынбасары Виталий Ярославлев белдерүенчә, Азнакайда авыл хуҗалыгы үсә, бизнес юнәлешендә дә тәҗрибә уртаклашырдай уңышлар бик күп. Хәзер хезмәттәшлек итү өчен 2000 чакрым арада киртә булмаячак. Biz инде бүген үзебезнең шәһәребезне, районыбызны күрсәттек, эшләгән эшләребезне, бу социаль объектларыбызны, аларга бик ошады. Һәм инде без үзебез дә әзерләнәбез аларга кунакка барырга. Казанның авиация институтында оешкан Төньяк төзелеш отрядына 50 ел. Бу вакыт эчендә Татарстан студентлары Тобольск, Коми, Томск, Төмән һәм Сибирдәге төзелешләрдә катнаша. 62 көн эчендә 60-70 мең сум акчада эшләп кайталар, тәҗрибәдә туплыйлар. Бүген отрядның элеккеге һәм хәзерге студентлары бәйрәмгә җыелды. Казан авиация институтында студентларның Төньяк төзелеш отряды 1968 елда оеша яшьләр җәен сессиясын япкач ялга түгел, иң авыр эшләргә киткән мәктәп, балалар бакчалары, төрле социаль объектлар төзелешендә катнашалар. Иң беренче булып отряд Төмән өлкәсенең Тарко-Сала авылындагы аэропортта яшәүчеләргә йорт сала, җылылык трассаларын яңарта. 50 ел эчендә отрядка меңләгән студентны кабул итәләр, ләкин анда эләгү бик тә кыен була. Инде отрядка алган шакта аларга махсус шундый киемнәр тапшыра торган булалар. Отрядта дуслашканнар, эш тәҗрибәсенә өйрәнгәннәр, туган якка патриотик хисләр дә Сибир якларында уянган. Хәзерге җитәкчеләр дә ул елларны бик сагына. Томскида бик күп биналар җиткездек. Һәм безнең эшләрне, безнең дуслар бик күп анда калды, эшләп хәзер. Ике Ришат хәзер аерылмас дуслар. Башта бер-берсен белмәгәннәр дә Комида төзелеш отрядында эшләгәндә танышалар. Сибирдә алган тәҗрибә хәзер зур тормышта ярдәм итә. 12 елда без Коми республикасында булдык, Чекшина дигән авылда. Анда нефтепровод Газпромда эшләдек. 13 елны Ленинградская областта булдык. 50 ел эчендә егет һәм кызлар читтә эшләгәндә булачак парлары белән танышып, гаилә корырга да өлгерә. Йөзләгән шундый пар бар. Командиром стройотряда я был. Мин 1980 елда отряд командиры идем. Хатыным белән очраклы рәвештә таныштым. Кешелеклек сыйфатлары шады.
Бүген алар юбилей чарасы вакытында гитарага кушылып, җырларга да, хисләргә бирелеп, яшьлекләренә дә кайттылар. Иң мөһиме, отрядка кушылырга теләүчеләр күп. Быел да Коми, Томск шәһәрләрендә безнекеләр исән имин эшләп кайткан. Хәзер киләсе елга исемлек туплана. Руслан Хусайнов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Экипаж ул бер гаилә бүген шул исемдәге хәрби диңгез флоты ветераннары ансамбле үзләренең 20 еллыгын билгеләп үтә. Юбилей концертлары гөрләп Казанның милли мәдәният үзәгендә үтте. Алар сугыш, диңгез, ватан геройлары хакында җырлый. Тирелгән кичәдә көчле рухлы яшьләр сыманы дәртле ветераннарны депутатлар тәбрикләде. Залда укытучылар алкышларга күмде. Элеккеге диңгезчеләр, матрослар, офицерлар, юңгылардан торган ансамбльне бүген дә Бөек Ватан сугышы ветераны Альберт Серебряков җитәкли. Аңа тиздән 90 яшь тула. 1998 елда ул оештырган диңгез флоты ветераннары ансамбле бүген Россиядә бердән-бер ул үз концертлары белән алар госпиталь, интернатларда, мөмкинлекләре чиклеләр алдында ветераннар белән шуларда да чыгыш ясыйлар. Мы эту нечисть будем рвать и гнать, налогово до самого Берлина. И знаем мы, что смерти больше нет, и с нами Бог, и в правде наша сила. Она в востоке плавится на свет, встает с колен великая Россия. Аның өчен 10 меңнән артык кеше тавыш бирә, дистәләгәнә флешмобта да катнаша. Татарстанның иң яхшы участковыйын Бөгелмә халкы Мәскәүдә узачак финалга әнә шулай әзерли. Дмитрий Гайнанов өчен якташлары гына түгел, Казан халкы да җан ата. Бүген Тукай метро станциясе каршында аның хөрмәтенә флешмоб узды. Татарстанның иң яхшы участковыйына рухи яктан көч бирергә кемнәр килүен Раилә Белүлина күзәтте. Служба дни и ночи. Безнең хезмәт куркыныч та авырды. Татарстанның иң яхшы участковыйна рухи көч бирү өчен оештырылган флешмоб шушы җир белән башланды. Тукай мәйданы станциясендә Эчке эшләр министрлыгы оркестры. Эшләре җиңел булмаса да, хезмәттәшләре Дмитрий Гайнановка җан атырга вакыт тапканнар. Кулларында плакат, йөзләрендә елмаю. Флешмобтан студентлар да читтә калмаган. Без монда килдек Дмитрий Гайнанов өчен җан атырга. Без Дмитрий Гайнанов өчен җан атабыз һәм аның өчен Россия күләмендә җиңүен телибез. Дмитрий абый алда! Конкурста күбрәк тавыш җыю өчен Дмитрий Гайнанов төрле чараларда еш катнаша. Республика данын ил күләмендә яклаганда ярдәм йөзеннән флешмоб уздырулары аеруча күңелле ди полиция майоры. От руководства чувствуется, от коллег. Иң беренче чиратта рухи ярдәмне җитәкчелек һәм хезмәттәшләрем күрсәтә. Бөгелмә генә түгел, башка шәһәр һәм төбәкләрдән уңыш теләп хәбәрләр килә. Флешмобта исә беренче тапкыр катнашам. Узган елны Россия күләм халык участковый конкурсында Татарстаннан Рүзәл Гарипов җиңгән иде. Шуңа да Дмитрий Гайнановка хезмәттәшләренең өметләре зурдан. Сынат массивлесем килә. Һәм менә бөтен Татарстан халкына үзебезнең кандидатка тавышларын бирергә сорыйм, ярдәм итәргә сорыйм. Чөнки ярдәм кирәк бар җирдә дәйбит. Һәм анда голосование булачак. Шул вакытта аларның ярдәмне тисә, бәлки без тагын да җиңеп чыгарбыз. Татарстанның иң яхшы участковый карамагында 3 меңнән артык кеше. Якташлары да аның өчен җан ата. Халык участковый бәйгесендә Татарстан данын яклаучы Дмитрий Гайнановка теләгән һәркем hdw.kazan.ru сайтына кирип тавыш бирә ала. Рухи ярдәм һәркем өчен мөһим. Бәйгегә нәтиҗәләр полиция хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәмендә 17 ноябрьдә ясалачак. Раилә Белүлина, Яңа гасыр каналы. Камал театрында Чингиз Айтматовның гасырдан да озын көн романы буенча куелачак Мәңгелек буран спектакленең премьерасына нибары 2 көн кала. Бүген аның ябык форматта журналистларга күрсәттеләр. Мәңгелек буран исеме күп нәрсә турында сөйли. Режиссер Илгиз Зәйниев игътибарны романның төп темасына катлаулы чорда яшәгән кеше язмышларына юнәлтә. Төп рольләрдә исә Алсу Гайнуллина, Илдар Хайруллин, Айдар Хафизов, Рузия Мутыгуллина, Әсхат Хисмәтов, Минвали Габдуллиннар. Әлбәттә, бу безнең илебезнең, халкыбызның узганын тасвирли торган әсәр, һәр кайсыбызның үз урынын, үз бурычын билгели торган әсәр, бик тирән психологик әсәр, монда уйнарга, монда яшәргә, монда халыкка әйтер сүз бар, монда фикер бар. Шаян ТВ телеканалы 12 ноябрьдә көндезге 12-дә тәүге тапкыр эфирга чыгачак. Программалар инде тулысынча әзер. Канал тәүлек буе эшләячәк. Әзерлекне бүген Шаян ТВның иҗтимагый шурасында карадылар. Советка дәүләт советы һәм Дума депутатлары, министрлар, җәмәгать эшлеклеләр дә керә. Беренче татар балалар телеканалын бүген Айзат Шаймарданов та карады һәм шура әгъзаларының тәэсирләрен ишетте.
Шаян ТВ-ның булачак программаларын иҗтимагый шура вәкилләре игътибар белән карый. Йөзләрендә үтә җитдилек, вакыт-вакыты белән елмаеп талалар. Димәк, өлкәннәргә ошый, балаларга да ошар дип көтелә. Алайса, вакытны сузмый. Программаларда Шаян ТВ каналы тапшыруларын эфирга бирү аппараты да инде әзер. Каналда яшьләр дә, балалар да эшләячәк. Менә алар төрле роликларны әйләндереп карый. Шаян каналын бер юлы 3 платформада карарга мөмкин булачак. Беренче чиратта әлбәттә телевизорлар аша, шулай ук компьютерлар аша да мөмкин булачак, чөнки аның махсус сайты бар. Һәм иң мөһиме, Шаян ТВ-ның рәсми сайты махсус телефоннар өчен җайлаштырылган, ягъни монда онлайн режимда да һәм дә исә программаларны теләсә кайсы вакытта карарга мөмкин булачак. Шаян ТВ тәүлек буе аерым канал булып эшләячәк. 6 сәгатьлек яңа программалар көн дәвамында 4 тапкыр әйләнәчәк. 4 сәгатьтә 20 минут булачак тәрҗемә ителгән контент, анда мультфильмнар, фәнни популяр фильмнар булачак, шулай ук балалар өчен төрле сериаллар булачак тәрҗемә ителгән. 1 сәгатьтә 30 минуты без үзебез әзерләгән тапшырулар. Менә шуларның берсе җырлы селфи. Бу уймак тапшыруы. Балалар үзара төрле уеннарда көч сынаша. Монысы әңгәмәгә корылган калеп тапшыруы. Кызлар артыннан күзәтергә. ТНВ студиясында төшерелгән тапшырулар, туган телгә тәрҗемә ителгән чит ил мультфильмнары һәм фәнни популяр фильмнар. Канал белән якыннан танышкач, иҗтимагый шура әгъзалары фикер алыша. Тиз зарядка дибез, татарчасында булмыймы? Тиз генә зарядка ясап алабыз. Бу тапшыру булырга тиеш балаларга чиста әдәби телне өйрәтү, үрнәкләрен күрсәтү. Әгәр дә менә 1-2 выпуск кызык булмасалар өчен 3-4-нчене карамаулары. Иң мөһиме сыйфатны сакларга. Мәгариф министры Рафис Борханов программалар кызыклы һәм сыйфатлы булудан туктамаска тиеш ди. Өметләр бик зурайды. Һәм инде менә шушы тапшыруларны карый башлагач, минемчә, балалар белән дә сөйләшербез, үзебез дә бәя бирербез. Саннар өйрәнү, хәрефләр өйрәнү, төсләр өйрәнү, ул гади генә җырлар менә балалар өчен. Алар иң беренче чиратта менә интернетта булырга тиеш. Дизайны да бик шады. Бу канал яшьләр өчен, балалар өчен. Шуңа күрә беренчедән без алардан сорарга кирәк. Каналны хәзер кабель аша күрсәтү өчен карыйлар. Летай операторы белән инде килешү төзелү этабында. Моннан тыш башка операторлар һәм спутник тәлинкәсе аша Евразия буйлап таратырга уйлыйлар. Хәзер менә мин Мәскәүдә булдым, кичә сөйләшүләр булды. Триколор буенча безнең теге бу каналны бөтен Россиягә таратыр өчен әлбәттә минемчә Триколорга менергә кирәк, чөнки иң зур оператор. Беренче татар балалар каналы 12 ноябрьдә көндезге 12-дә күрсәтә башлаячак. Хәерле сәгатьтә. Айза Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Казанга кыш килә, әлегә бу сарайында гына аны безгә танылган фигурлы шоу устасы Татьяна Навка алып килде. Ул бүген Башкалада Руслан һәм Людмила шоуын тәкъдим итә. Башта ул аны Мәскәү тамашачысына күрсәтсә, хәзер чират Россиянең башка шәһәрләрен әйләнеп чыгу. Буздагы тамашаны Алия Хайретдинова күреп кайтты. Әкият Людмиланың туйы тиздән аны урлап качачаклар. Әлеге тамашаны балалар тын алмый карый. Тип ролен башкаручы Олимпия чемпионы Татьяна Навка Пушкин әкиятен әнә шулай яңаша тәкъдим итә. HD форматтагы сүрәтләр, видеоинсталляция, акробатик номерлар һәм катлаулы трюклар. Әҗрләрне танылган артистлар башкара. Нам повезло, что согласились. Достым Филипп Киркоров безнең белән эшләргә ризалык бирде. Мин аңа тип рольләрнең берсе Черноморны башкарырга тәкъдим иттем. Бүген сез аның рольгә ничек киреп китүен күрә алдыгыз. Руслан һәм Людмила тиңе булмаган дәрәҗәдәге тамаша диләр. Мюзикл танылган рус язучысы һәм шагыйрь Александр Пушкинның бөек әсәренә яңа караш. Оештыручылар тамаша беркемне дә битараф калдырмас дип ышана. Руслан һәм Людмила Татьяна Навканың беренче мюзиклы булса да, соңгысы түгелде. Алда Алсу чәчәк әкиятен бызлы сәхнәгә чыгару. Мюзиклның төп максаты төгәл куелган. Монда килгән һәрбер кеше 2 сәгать эчендә барлык мәшәкатьләрен унутып, әкият дөньясына чумарга тиеш. Казанлылар исә мюзикл белән 2 ноябрьдән 5 ноябрьгә кадәр хузурлана алачак. Алия Хайретдинова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Спорта яңалыклары белән гадәттәгечә Илдар фильм таныштырыр. Илдар, хәерле кич, нинди яңалыклар бар? Хәерле кич, Фәниз. Бу көннәрдә безнең көрәш спорт түры бик игътибар үзлегендә. Хәзер милли спорт түренең матурлыгын хәтта японнар да белә. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз.
Күрәш турында хәзер японнар да яхшы белә. Татарстанлылар Япониядә күрәш сәнгате фестивале кысаларында мастер-класслар, күрсәтмә, алымнар тәкъдим итте. Татарстанлылар беренче Россия-Япония көрәш сәнгате фестивалендә катнашты. Делегация составында көрәш буенча дөнья чемпионнары, дөнья кубогы ияләре, Европа чемпионнары бар. Беренче тапкыр көрәш спорт төренең күрсәтмә чыгышларын хореограф Алтын битлек халыкара премиясе лауреаты Нурбек Батуллин тәкъдим итте. Фестиваль кысаларында Россиядәге төрле халыкларның милли көрәш сәнгатьләре дә күрсәтелде. Карате, самбо, кикбоксинг, бокс һәм башка төрләр Казанда үзенчәлекле ярыш үтте. Студентлар арасындагы уеннарда 300 артык спортчы осталыкларын күрсәтте. Беренче көнне бадминтон үзәгендә ярым финал һәм финал ярышларына юллама алу өчен көй сынаштылар. Көрәшнең 7 төреннән иң күп катнашучылар самбода иде. Аны фестивальдә 67 студент тәкъдим итте. Нәтиҗәдә Идел буе физик тәрбия, спорт һәм туризм академиясе җыелма командасы чемпион булып таналды. Икенче урында КФУ вәкилләре. Ульян дәүләт аграр югары уку йорты студентлары бронзалы булды. Идел буе этабының иң көчле катнашучылары Мәскәүдә бөтен Россия хәрби сәнгать студентлар уеннарының финалына үтте. Киләсе атнада Казанда йөзү буенча Россия чемпионаты узачак. 850 артык спортчы арасында Татарстандан 80 катнашчы якларга әзерләнә. Бадминтончылар бу көннәрдә Әлмәткә җыела. Әлмәттә беренче тапкыр бадминтон буенча бөтен Россия күләмендәге ярыш узачак. Турнир 7 ноябрьдә башланып, 11 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Катнашучылар яшь аермалар буенча 4 төркемгә бүленеп, аерым, парлы һәм катнаш төрләрдә көй сынашырга әзерләнә. Мәскәү, Новосибирск, Саратов, Башкортстан һәм Татарстанның төрле шәһәр районнарыннан бадминтончылар киләчәк. Ачылыш тантанасы 7 ноябрь көнне сәгать 10-да Әлмәтнең Tennis City спорт үзәгендә була. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алдагы ял көннәрегез файдалы матур үтсен. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Данил Майстер моны чаңга ашырыр. Ноябрь айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Майстер, Казан Бастан урам 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта. Бөгелмә Баула Аснакайда бераз кар яучак. Температура 3 градус җылы. Төньяк чыгышта Түбән Кама, Актаныш, Алабугада яңгырлы 4 градус. Төньякта Минзәлә, Гәрҗә-Мензелевскида яңгыр көтелә 4 градуска кадәр җылы булачак. Төньяк батышта Орча, Купмара, Балтачта сүрән көн көтелә, яңгыр булмый. Температура 4 градус. Болгар, Бой, Чүпрәледә болытлы һәм яңгырлы, температура 8 градус җылы. Үзәктә Чиста, Нурлат, Аксубайда урны белән яңгырлы булачак, 6 градуска кадәр җылы көтелә. Алда көннәрдә бераз гына җылыта, шулай ук яңгыр көтелә. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Тапшыруның иганәчесе ОСМУ 12 компаниясе. Отышлы бәягә 1 һәм 2 бүлмәле фатир сатып алырга ашыгыгыз. Идел елгасы буендагы үзенчәлекле җылыту системасы булган кирпеч йортлар Приволжский торак комплексында. Карасыгыз килсә шалтыратыгыз 561 08 81. Хотите встречать рассвет из окон своей квартиры, наслаждаться свежим воздухом и прекрасными видами? Тогда вам в жилой комплекс «Приволжский». Успейте приобрести квартиру с индивидуальным отоплением в кирпичном доме. Звоните 561 08 81. Артрит, артроз, бүсер, операция. Туктагыз, кискен чаралар кулланмагыз. Умыртка баганасы, буыннар авырса, доктор Оз клиникасы белгечләренә мөрәҗәгать итегез. Монда тире хәрәкәт аппаратының иң катлаулы авырларын авыртусыз һәм операциясыз дәвалыйлар. Сәламәтлегегез өчен тәҗрибәле табиблар командасы җавап бирә. Заманча медицина җиһазлары белән дәвалау һәм комплекслы игътибар каралган. Безгә килегез. Бирдә сәламәт һәм тулы тормышка кайтырга бик җиңел булуына ышанырсыз. Доктор Оз медицина үзәге сезгә операциясыз һәм протезсыз, умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итәчәк. Заманча технологияләр, патентланган алымнар белән үз эшенең осталары. Толык аны тормышка кайту бик җиңел. Башкалабыз Казанда яңгыр көтелми. 4 градустан 6 градуска кадәр җылы. Көньяк батыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 765 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 83%. Бераз магнит бураны булу ихтимал, үзегезне саклагыз. Әлегә менә шулар сезнең һава торышы белән Альбина Шахапова таныштырды. Ял көннәрегез күңелле үтсен, сау булыгыз.